Мәхәббәтсез гаилә, тамырсыз агач дигән гыйбарә бар. Сабада гомер итүче Фәрит һәм Лилия Вафиннар авырлыкларын да, җиңеллекләрен дә Аллаһы Тәгалә насыйп иткән мәхәббәт белән үткәннәр. Алар белән без район үзәгендәге паркта очрашырга дип сүз куештык. Үзләре әлегә күренмиләр. Мин инде күчтәнәшкә дигән ипиемне кыстырып килеп җиттем. Каршыма ике егет килә. Фәрит белән Лилияның улларыдыр дип аңлыйм инде. Исәнмесез? Исәнмесез. Мин Булат, һәм Зөлфәт. Инде шушы гаиләнең нәсел дәвамчылары тәгаенләнгән вакытка килгәч, мине каршы алырга сезне җибәргәннәрдер дип чамалыйм. Дөрес сүз. Әйтсәң иштем. Булат хәзер әти белән безне өйдә көтәчәк. Ә без хәзер барабыз инде безнең остаханага. Алай булгач инде мин күчтәнәшемне Булатка тапшырам. Кабаттан инде кич белән өйдә җыелгач күрешербез. Ә без синең белән киттек остаханага. Күрешкәнгә кадәр Булат. Исеменнән үк аңлашылып тора, гаилә өчен эшләнгән паркларның берсе инде бу, аңлавымча. Кайчан ачылган иде бу парк? Бу 21 елдан парк ачылган иде инде. Махсус гаилә өчен Бергәләп ял итү өчендер мөгаен. Үзегез киләсезме соң бу паркка? Без йөрибез инде. Рәхәтләнәбез, вот кара ташабыз инде. Әйдә каратып карыйк әле. Еракка барыр микән? Безнең әле еракмы остаханәгә, юкмы? Ерак калмады инде. Монда гына барабыз да, сәбез. Барлабыз. Вафиннарның остаханәсе парктан әллә ни ерак түгел. Байлар сабасының үзәгендә урнашкан. Без килеп кергәндә, анда инде эш кайнаган мәл. Лилия ханым янына милли бизәкләр белән кызыксынучы укучыларын туплап, үзенчәлекле дәресен башлап җибәргән иде. Башта әле барыбер да фикерләрне тупларга кирәк. Мин сезгә тәкъдим итәм үзебезнең милли орнаментларга килергә. Әссәламу алейкум. Саулармысыз? Алейкумассалам. Комачауламадыкмы? Юк, бик вакытында йөрисез. Исән саклап җиттегезме? Әлхәмдүлилләһ шөкер. Шушы остаханәнең хуҗабикәсе Лилия ханым дип аңладым инде. Менә улларыгыз безне бик матур итеп каршы алдылар. Зөлфәт инде безгә әнинең бүген бик кызыклы эш көне, әйдәгез дип биргә чакырды. Тырыштым. Тырышты, әйе. Аңламыйча монда менә кызлар белән ниндидер матур милли бизәкләргә тотынгансыз, нәрсә эшләргә уйлыйсыз бүген? Без бүген менә шушы әйтеп заманча әйтеп, яшьләр ярата торган футболкага бизәк төшерәбез. Без менә эшне хәзер нәкъ кызу вакыты эшкә тотынырга гына торабыз. Сез дә кушыласыз килмиме? Нишләйбез, Зөлфәт? Әйдә, без дә эшләп карыйк әле. Миннән чыгармы, юкмы мондай осталык белмим, әмма үземне беренче тапкыр сынап карарга булдым. Чыга, әйдә утырып карагыз әле. Сез аны үзегез дә сизмисез, бик матур килеп чыгачак. Безгә ясар өчен үзегезгә ошаган бизәкне куеп карыйсыз. Менә шушында була, менә шушы ләлә чәчәкләрен кулланырга була инде. Менә шушындый бизәкләрне, трафаретлар бар. Булары катлауларак инде аңламыйча. Ярый, аларны да кулланырга. Кызлар кайсын сөйләм икән? Кайсысын, әйе. Монсын. Әйе, Нәкъ шулай дип уйлаган идем. Ансаны йөрәккә ошаганрак та, һәм менә монда уртада, әгәр дә менә бу әйләндерсәз, менә монда йөрәк бар инде. Без бит йөрәкне яратабыз. Кем ничек күрә инде һәр кешене. Һәм без аларны менә шушындай махсус фломастерлар белән булар тукымага буялар торган, фломастер. Сезгә ошыймы менә мондай эшләр үзегезгә? Иҗат кешесе булгач ошый торгандыр инде. Лилия менә шушы милли бизәкләргә кирип китте, ул бит инде юктан бардан гына барлыкка килмәгән. Бу әти-әниләр тарафыннан салынган орлыклар микән? Ничек уйлыйсың? Алардан башка берничек тә булмый торгандыр инде. Иң беренче тәрбия килә ул гаиләдән, иң беренче аваз салудан башлап әти-әнидән. Безнең инде әти дә, әни дәгән үзләре район газетасында эшләгән кешеләр, ул иҗат белән турыдан-туры бәйле. Кемдер бизәк төшерә, кемдер үзенең фикерен бизәк итеп сүзләргә сала. Шуңа күрә ул безнең кичкенәдән шушылай итеп иҗади гаиләдә үстем дип мин рәхәтләнеп әйтә алам инде. Беренче карашка бик җайлы гына кебек, әйеме? Шушы өлгене алдың да төшердең. Тормыштагы вакыйгалар, тормыштагы вазгыять алай бик җиңел генә бармый бит. Хәтта менә шушыны буяганда да мин ул я тартылып китә, я ничектер кыеграк китә, я тукымасы җайсызрак ята. Мондый вакытта, мондый хәлләр булганда тормышта ничек чыгарга икән? Нинди генә бизәк ясасак та, сез әйтмешли, ул бизәк һәр вакыт идеаль килеп чыкмый бит инде. Менә шушы бизәк ахыры матур килеп чыксын өчен,
күпмедер көч түгәргә кирәк. Аның әгәрдән бу як кырыеннан төсе килеп чыкмаса, аны өстәп куясың. Шигелештә килеп чыкмаса, яңадан эшләп җибәрәсең. Теге килеп чыкмады минем, булмады әле дип, аны алып та куярга кирәк түгел. Тормышта да шулай, нинди генә хәлләр булмасын. Бизәкнең ахырын төгәлләгән шикелле, үзеңә нәтиҗәне алганчы тырышкан шикелле, тормышта да шулай итеп бара торгандыр инде ул тырышлык белән. Тукта әле дип, менә безнең әтияниләр инде беркайчан да кулын төшермәскә, өметне өзмәскә, безнең диндә дә бар бит инде, өметсез шайтан дибез име, өметне өзмичә матурлыкка, барыбердән камиллеккә тартылырга кирәктер дигән төшенчә белән яшибез. Мин карап торам әле, менә сез үзегез юкка әйтәсез, ясамыйм дип. Бик матур, бик төгәл чыга, бик тырышасыз. Тырышып эшлим, беренче тапкыр эшлимим моны. Әйе, бик матур чыга. Мөгаен тамашачылар аптырап та калдылар инде. Моның кадәр килбәтсез эшләгән дип. Юк, әгәр сез аны булайрак эшләсәгез, менә әгәрдә менә булай катлап куйсагыз, бер якка караганда, икенче ягына икенче ракурстан алып ышкып куйса, ул сезнең буялып бетә, тигезрәк. Тормыштагы проблемалар кебек килеп чыга инде. Әйе, менә барыбер дуслыксыз, ярдәмсез булмый. Үзең менә һәм икенче ракурстан карау кирәк. Әлбәттә, әлбәттә. Менә шактый рәвеш кенә килеп чыга кебек. Әмма мин инде үземне бик оста рәссам дип әйтмим. Шулай да менә шушы эшләнмәне инде матур итеп буяп бетергәч, Аллаһы буйса, бу тапшыруның бу чыгарылышы эфирда чыккач, социаль челтәрләрдә дә куелгач, иң беренче фикерен язган тамашачыбызга нәкъ менә шушы футболканы минем үз кулларым белән ясаган. Сезгә бүләк итә торган булабыз. Пәридә ничек буламы сезнең? О, бик матур чыккан. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Шуны рәссам булгансыз. Сез яңадан берәр һөнәргә өйрәнәсез килмиме? Яңалыкка ачык инде мин үзе. Менә без үзебезнең байлар сабасына игътибар иткәнсез, савыт саба шикелле саба сүзе кергән. Ул чыннан да дөрестән дә безнең савыт сабадан алынган, безнең якларда балчыктан шушындый матур савытлар ясаганнар. Һәм менә шушы тармакны без үзебездә ачып җибәргә, тагын дәвам итәргә, элеккеге үзебезнең һөнәр буенча дәвам итәргә уйладык. Мин сезгә тәкъдим итәм, хәзер балчыктан нинди булса савыт ясап караган. Әйдәгез, эшләп карыйк. Мондай ук матур килеп чыгармы инде, белмим. Вәгъдә итә алмыйм. Әйе, башлап карыйк әле. Бу матурлыкны бик тиз генә Фәридә ясап куйган, эшләп куйган дип уйларсыз инде, мөгаен. Әмма бу һич дөрес түгел. Менә моны безнең шушы остаханәдә хезмәт итүче Вәкил абый исемле безнең мастер дип әйтәләрме, Лилия? Әйе, ул безнең рәссам, керамист, Татарстанның һәм Мордовияның атказанган шушы сәнгать эшлеклесе булып тора. Махсус шушы районга, шушылай итеп үзебезнең бу һөнәрне үстергә кайтты. Бу сезнең гаилә эшенең бер тармагы дип әйтеп була инде. Әйе, без менә шушы һөнәрчелекне үзебезнең районда, үзебезнең җирлектә үстерәсебез килә. Чөнки үзебезнең җирлекне исеменә дә туры килә бит инде савыт саба. Гомумән кайткан кеше безнең якны менә шушылай итеп шүлмәкләре белән, мендәрләре белән, кул эшләре белән белсә әйбәт булыр. Шундый хыялыбыз бар инде безнең. Туган якны таныту инде максатыгыз. Әйе, һәм гомумән нинди дә булса һөнәргә өйрәтү кешене. Һөнәрле кеше ничектер яшәеше дә, тормышы да матур була. Гаиләсе дә матур була. Иншалла инде әйе шулай була күрсен. Бу әле безнең менә шул бер адымыбыз гына булып тора. Ахыры ничек буласын беркем дә белми. Дәвамлы булсын, иншалла. Әйе, амин, шулай булсын инде. Рәхәт. Игътибар итсәгез, бик нык сабырлыкка өйрәтә торган әйбер. Гаиләдә иң кирәге. Әйе. Балчык эше никадәр мавыктыргыч булса да, озакка тоткарланмадык. Чөнки безне идә гаилә башлыгы Фәрид көтә. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр шушы бизәкләр сыман җайлы гына үрелеп барсын өчен әлбәттә хатын-кыз һәм ир-ат бергә җавап бирәләр. Инде без гаилә башлыгы Фәриднең иң яраткан урынына килеп җиттек. Исәнмесез, Фәрид? Лилия янына кереп, без инде хәл-әхвәлләр белештек. Анда шактый гына остаханәләр бара икән, шактый гына өйрәтү эшләре бара икән. Менә милли бизәкләр белән мавыгу кайчаннан башланып китте сезнең гаиләдә? Башта әйтеп куйым, что минем бу икенче урын тора. Иң яраткан урын кухняда. Шулаймы ни? Тамышкалар пешергәч, чәй эчеп утырганда. Бу икенче.
Мен монда 99-да кайткан идем Казандан. Бер яшь егет, татарча бер сүз дә белми торган. 2001-дә, 2000-дә Лилия белән таныштым да, урамда барганда. Менә шулай Саба районында калдым. 8 ел элек Лилиягә бер хобби кирәге. Эштән кайткач эшләргә швейный машинка алдык, анда бер кичкенә вышивальный машинка алдык. Тегү машиналар булып чыга инде бу. Тегү машиналары. Вакыт тузгач кирәк булды яңа дизайнлар ясарга. Мен үзем өйрәнәм дип, өйрәнеп киттем дә, менә шулай бу өйрәнү китеп, булышу. Менә шундый профессиядә түгел инде, хобби кебек инде ул. Гаилә шөгыльленә әверелгән булып чыга. Әйтеп узырга кирәктер, менә бу Лилиягә шөгыль кирәк иде дигәннән, ул аның сәламәтлеге белән бәйле. Инде кулы сынганнан соң, кулларын хәрәкәтләндерү өчен табиблар киңәше буенча аңа нәкъ менә шушындый вак эшләр белән эшләргә киңәш ителгәннән соң, сез инде аның өчен махсус уйлап тапкансыз булып чыга. Менә шушы авырлык аша инде сезгә үзегезнең гаиләгезнең бөтен биләп алган, күңелегезгә яткан шөгыль насыйп иткән. Әйдә бу катлаулы станокны эшләтеп тә күрсәтик инде. Әйдәгез. Башта компьютерда ясала инде дизайн үзем. Аннан компьютердан бу станокка күчерелә дә. Аның программасы бар. И менә шуны матур әйбер чыга инде. Шушы кнопкага гына басасызмы? Яшелне бөтенчедә яшәргә басарга кирәк. Әйдә, басып карыйк әле, силләнәсез. Шулай тегә башлый. Әйтәләр, кешедә җиңел яши дип. Шундый җиңел яши, ул шундый гаиләсендә бөтен әйбер әйбәт, үзе дә шундый әйбәт. Но менә подготовительный процессны кеше күрми. Тормышта да шулай, гаиләдә дә шулай. Бер үзенсен түгел гаилә, 2-3-4 кеше гаилә бит. Тегү шигүнең үзнешкәлекләре. Һәр эшнең вакытында башкарылуы хәерле. Фәрит тә яңа шигелгән тышлыкны алып, тегүгә кереште. Юриспруденция һәм иҗат эше дип әйтәбез бит инде без моны. Капма каршы як. Шушы 2 плюс белән минусны ничек тоташтырырга? Плюс белән минусны тоташтырып булмый монда. Ну, бер плюсы бар. Мен үзем башта милицияда эшләдек бит инде, анда полиция булды бит инде. Дознаватель булып эшләдем, как белый кость атыла инде. А үзем минем образование, кстати, агрономическое. Мен ученый агроном по образованию. И эштән кайтасың бит, арып, не в смысле физически, а в смысле психологически. Җинаять өчен расследовать иткәч кайтасың да, бер хыял кирәк булган иде. Мен беренче хыял булды, монда, Сабада районында яшәгәндә, токарный станок алган идем. Агачтан әйберләр тачыйта. Урындыклар, шорым-борым шундай әйберләрен. Чисто, что бош уялсын өчен. Анда бездә пожар булды. Пожар булгач, бөтен станоклар янды. И менә шундай әйбергә күчтек. Шундай әйбергә күчкәч, тоже бу безнең хыял кебек башланган иде. Лилиягә физзарядка, миңа эштән кайткач бер психологический разгрузка. Үзе эшли, үзе сүз белән мавыгып, яңа салынган йортларының көлгә әйләнгән чакларын, Лилиясенең саулыгы өчен борчылу вакытларын искә ала. Фәрит белән аралашкан мәлдә өйдәгеләр дә тик тормый икән. Хуҗабикәбез апасы Эльмира белән бәлешкә тотынганнар. Безнең гел шулай аш-суда әзерләгәндә дә безнең әни шулай икебезне бастырып өйрәтә торган инде, камыр ризыкларны әни безнең аш-суга үзе дә бик оста иде. Һәр вакыт пишмаклар, бәлешләрне бергә әзерли идек. Һәм безнең менә шул яратып әзерли торган табында ризык бар инде. Һәр вакыт яратып ашыйлар туганнар, ул дүгү бәлеше. Бүген дә менә шуны әзерләп карага булдык. Ул дүгү бәлеше апайдан башка берничек тә була алмый, чөнки ул аныкы гына бик тәмле чыга. Без инде яшьтән әти-әнисез калдык дип әйтергә була инде. Безнең әни безгә ул вакытта 12 яшь кенә әти вафат булганда, аннары соң озакта тормый каты авыртудан соң әни китеп барды. Башта авыррак булды инде, сүздә юк. Аннары бу безне берләштерде, ничектер без менә шулай ешрак очраша башладык дип әйтимме. Барыбер тормыш булгач, аның вакыт мәшәкатьләре, ниндидер бәхәсләр килеп чыга бит әле туганнар арасында. Менә шушы бәхәсләрдән ничек чыгасыз? Бәхәс дип инде ул теге без көндәлек
проблема буламы, үзебезнең нидә булса киңәш кирәк буламы, без инде бер-беребезне барлап торабыз, әйтеп торабыз, андый бәхәсләшү дигән әйбер юк, киңәш. Безнең әни табигаты буенча бик менә зирәк акыллы хатыны, әйтәләр бит әле, мудрая дип. Шуңа күрә һәр вакытта менә туганнарга да шундый акыллы киңәшләр бирә торган ул утырып. Андый теге үзара конфликтларга кергән булмады туганнар арасында, бер туганнар арасында. Без һәр вакыт уртага салып сөйләшеп, үзара хәл итәйек проблемалар. Нинди бурчы булса да, нинди мәшәкать булса да, безнең бөтен нәрсә уртак. Гаилә корганда, ярлар сайлаганда, монда бит инде аңлавымча әти-әни киңәше була алмый, алар иртә киткәч. Күбрәк менә шушы туганнарның киңәшенә колак салдыгызмы? Апа инде иң беренче кияүгә чыгып тормышка киткән кеше, аннары соң мин шул энемне генә без бергәләшеп инде әти-әниләрсез өйләндердек. Аллаһка шөкер, аларны тагын бик сөйнеп торабыз аларның тормышларына да дип. Яр сайлаганда ничек киңәшләшә идегез менә? Ул бит инде йөрәк эше дә әле. Мин үзем 19 яшьтә кияүгә чыктым. Ул вакытта инде теге әйтәләр бит бәхет эше дип. Мин үзем никахтан бик уңдым, иптәшемнән бик уңдым, Аллаһка шөкер. Әти-әнинең ризалыгы белән, әти-әнинең хәйр-фатихасы белән менә шулай итеп никахлашып яшибез. Хәзер безнең 30 елдан артык никахыбызга. Һәм сеңлем Лилия дә инде менә шул тормыш иптәшен сайлаган вакытта, ул вакытта безнең әти исән түгел бит инде. Килеп, кулын сорап, үзара шулай түгәрәкләшеп утырып, хәйр-фатихасын бирде инде. Ул да иптәшеннән уңды дип уйлыйм. Юк, Аллаһка шөкер, инде без хәзер менә бу ел сезгә 30 булса, безгә 20 ел булды. Әйе. Илдусны әйтәсе дә юк инде. Бик бәхетле, киленебез Ләйсән, бик уңган, бик булган. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Инде салыйм инде. Салайды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Гапләшә-гапләшә бәлешне мичкә озаттык. Йорттагы тәмле шулпа, камыр ашларының хуш исе күңелләргә бөтенлек хисе исти. Нигездә тату гаилә гомер итә. Туганнары белән шулай сагынышып, еш күрешә дигән уйны ныгыта. Остаханәләрдә эшләрне тәмамлап, бар гаилә табын артына җыелды. Инде без әкренләп кенә нәкъ менә шушы гаилә учагының серләрен барлый башларбыз дип өметләнәм. Лилия, Фәрит, инде аңлавымча менә без тамашачылар танып алдылар безнең Булат белән Зөлфәт улларыгыз, Эмира ханым бер туган апагыз, җизнәгез, Илфат абый, бер туган энең Илдус, Ләйсән килне, һәм инде Фәритнең бер туган сеңлесе Альбина. Бу табында безнең иң якын кешеләр дип әйтә алабыз. Әйе. Аллаһка шөкер, гел шулай без бергә җыелып торабыз инде. Менә шулай бергә җыелганда үти торган нинди дә булса традиция бармы сезнең гореф-гадәтләр? Әлбәттә, безнең нинди генә мәҗлес, нинди генә сәбәп булса да, иң беренче безнең җизни Коръән укый инде, әйбәтләп, әти-әниләрне, өлкәннәрне искә алып, дуалар кылып, бәхет теләп, шулай итеп матур итеп мәҗлесләребезне башлап җибәрәбез. Бисмиллаһдан башлыйсыз. Әлбәттә, әлхәмдүлилләh. Туганлыкны саклау ул бит инде бик мөһим әйбер. Туганлык җепләренең өзелмичә яшәве. Бу нисбәттән соңгы елларда туганны күрми, күрше-күршегә керми дип әйтергә яратабыз. Менә җизнидән сорыйк әле. Сүз башы бит җизни булсын. Илфат абый, менә шушы хәләҗифетегезнең, аның туганнарының шулай бергәлектә яшәүенең сире нидә икән? Менә шушындай әйбәт вакытларда, күңелле вакытларда, авыр вакытларда шулай итеп туганнар белән җыелып, бергә киңәшләшеп, матур итеп җыелу шул дип әйтәм мин. Шундай авыр вакытта, любой вакытта да җыелып, шулай итеп бергә киңәшләшеп, матур итеп яшәргә инде. Гел күңелле вакытлар гына булмаган бит инде гаиләдә, мәшәкатьләре дә булган, аннан соң хәсрәтләр дә читләтеп үтмәгән. Менә шушы хәсрәтләрдән чыкканда иң әүвәл Аллаһ Тәгалә ярдәм итсә, тагын туганнарның нинди ярдәме, нинди киңәше, нинди сүзе булды икән? Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен без туганнарның ярдәме аркылы тоябыз. Менә шул һәр вакытта нинди генә вакыт булмасын, яхшысы да, яманы да, килешмәгән вакытта да без бер-беребезне нинди бар шундый итеп кабул итәбез. Фәрит, син менә Казанда үскән егет бит инде. Ничек кабул иттеләр сине авыл җирлегендә, шушы гаиләдә? Шушы гаиләдә сразу кереп киттем мин.
адаптация болмады енді айтасы кейін практически. Но, правда, міне Яри Лилия татар тілін үйретті. Татар тілі білім, татар ауылда бек зор ярдәм берді енді. Фәрит сабағы қайтқанда бір тәғайым татар сүзін дә білмейдір ие. Шын Қозан малайы. Онда қайтып, танышып кеткеш, менә шулай туры келді. Іші бойынша да аңа татар тілі керек болды. Гомумән ул менә үзенең шынап тұрып, шушы шын патриот дип әйтегәндә. Шушы җирлекнең ватанпәрвәренә әверелгән бит әле. Тора шушында төпләнеп калу, ул бит шәһәр җирлегеннән кайтып төпләнеп калу да бик зур эш дип әйтер идем. Бүген сезнең шушы съемка өчен генә түгел, гадәти җыелуларның берсе икәнлегенә мин инде сезнең белән аралашкач инандым. Шушы бергәлекне балаларда ничек тәрбияләргә икән? Аны беренче менә гел шушылай җыелгач, алар аны күрә бит инде. Без менә шушылай өстәл артына җыелганнан соң да бер көнне санадык 16 кешеме, 18 кешеме җыелабыз без. Хәзер инде теге кунаклар җыя башласаң да, иң беренче балаларның менә үзебезнең җыелуга басым ясыйбыз. Күрсеннәр, белсеннәр, теге дуга кылганда да, теләк теләгәндә дә бергәләп өстәл әзерләүләре үзе бер күңелле инде. Балалардан сырыйга әлемнә. Әти-әниләрегез нинди алар? Алар күп тырышалар. Кичләрдә дә кермиләр. Төнге эшләргә кадәр әти эшләй алам. Остаханәдә була инде әтиең эшләргә кадәр. Булышасызмы соң аларга? Тырышам булышырга. Гаиләнең бер өлеше табын тирәлек гөр килсә, күрше бүлмәдә олысы кешесенең үз вазгыяте. Менә без бит инде күп әниләр үзләре эш туган бит инде. Нимә хәзер менә һәр туган көн саен сорашабыз, күңелле итеп, бер-беребезне котлашабыз, бигрәк тә инде. Әйе. Минем бәләкәй чактан иң яраткан вакыт инде әлбәттә инде сабыйлар. Лилия апаларга кайталар иде. Минем апайларым Аса апалар барып, алар да бүтән балалары белән килә иде инде. Ул хәзерге көнгә дә дәвам итә торган безнең традиция булып санала. Кайчандыр без үзебез шайтып уйнап утыра идек, әлбәттә вакыт бара. Һәм шулай искә төшерү бик рәхәт һәм күңелгә җылы хәтирә булып саналып калды инде. Тапшыруыбызның исеме гаилә учагы. Менә шушы гаилә учагы дигәндә иң тәүдә без нәрсәне күз уңында тотабыз икән? Гаилә учагы. Гаилә учагы, ну, шуннан башка гаилә учагы бергә саклаган очракта гына аның нәтиҗәсе дә буладыр инде. Ул менә иртә белән бергә эшкә китүең, бергә кайтуың һәм өйдә балалар уйнап йөрүе миңа калса аннан да зур бәхет юктыр инде. Но гаилә учагын шулай да күбрәк конечно хатын-кыз саклый иде. Гаилә учагы һәр вакыт кайнар ризык табында. Кайда сау сәламәт балалар шуып йөрсә, Оныклар тәгәрәшеп үссә, безнең өчен шул. Бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәү шул инде. Берсе десе, икенчесе уже бөтен сүзне белә, бөтен планны, бөтен әйберне нәрсә әйтергә сүзне белә. Менә шулай булыр ич. Тормыш иптәшеннән тора инде, бөтен әйбердә, менә гаиләнең учагыдагы шуннан тора. Әгәр дә бер-береңнең хәлен аңлап, ярдәмләшеп шулай дип яшәсәң генә, гаилә булып чыга торгандыр инде ул. Инде киләчәктә Аллаһ Тәгалә зур сынаулар бирә күрмәсен, Аллам сакласын инде. Гаилә учагы шулай мизгелләрдән, ышкыннардан җыела дип аралаштык бит инде. Менә шушы ихлас гаиләгезгә берничә генә минутка булса да безне керткәнегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Менә шушылай ихлас булуыгыз өчен сезгә рәхмәт. Ихласлыкны аны ул я биргән Аллаһ Тәгалә, я юк. Менә шушы рәхәт атмосфера, рәхәт мөхит безнең тамашачыларга да барып ишсен иде. Иң зур теләгебез гаилә учагының җылысы сезгә дә килеп, сезнең йортларыгызны да нурландырсын.
Вафиннар гаиләсеннән алган җылылыкны күңелләргә салып, юлга кузгалабыз. Китешли кабаттан гаилә паркына сугылырга булдык. Бәгырьләргә үткән сагышларны, шатлыкларны үтәр өчен гаиләнең бер бөтен булуы мөһим. Алдагы гаилә учагы нинди булыр? Монысын вакыт күрсәтер.